Юл чатында ялгыз гына үсеп утыра бер карт имән, тирә-ягы яшел чирәм, ботаклары җиргә тигән. Бу безнең мәшһүр герой шагыйребез Муса Җәлилнең шигыреннән, имән турындагы шигыреннән аңлагансыздыр инде. Менә мин имән яфраклары тотып торам, менә монда хәтта аларның берләнеп килә имән читләвекләре дә дип әйтегендә берләнеп килгән вакытларында. Имән инде ул дөнья агачы дип, дөньяви агач дип саналына. Bütün халыкта да бу кайда имән үсә, ул инде иң беренче зур төзелеш агачларыннан санала. Ул нык агач дибез инде, без инде кешеләргә сәламәтлек теләгәндә дә имән кебек нык бул, каты бул дибез гадәттә. Шул теге тиз генә чиреми, суда булса да, сулы җирдә булса да, ул тиз генә чири торган агачлардан түгел. Шуңа күрә менә безнең татарда инде бигрәк тә мин үскәндә дә әле баганаларны, капка баганаларын имәннән куя торган идек. Куялар хәзер дә элек куя торганнар, хәзер генә инде тимер турбалар китте. Ләкин менә шул чыдам агачларның берсе шушы имән. Тарихыбыздан караганда да гарәп сәяхәтчесе безнең изге Болгарыбызга килгән вакытта ул анда үзенең күргәннәрен, кичерешләрен язганда, иң беренче аның күзенә салынган күренешләрнең берсе ул безнең капкаларыбызга игътибар иткән, капка баганаларына игътибар иткән һәм кыймаларга игътибар иткән. Әлбәттә ул тупсалар шушындый җирләрдә иң төп кулланышта имән агачы булган. Ул аларны менә шу имәннән дип яза Әл-Гарнати. Без инде татарлар гадәттә имән сүзе кергән авылларны да бик еш беләбез. Мин үзем мәсәлән Олы Имән дигән авылда үстем. Актаныш районының шулай Иске Имән авыллары бар. Сарман районында да бу имән белән бәйле авыллар бар. Бу юкка гына түгел инде. Шуңа күрә менә имән булган җирләрдә инде ул чагыштырырга да мөмкинлек туган. Балалар туганда, мәсәлән, инде балалар тугач, әйтә торган булалар инде исем кушканнар да вакытларда бала тугачта имән кебек нык булсын, имән кебек сәламәт булсын. Имән бит инде без аны гадәттә әйтәбез 100 яшәр агач дибез, аны 100 яшәр генә түгел инде, гасырлык агачлар дип әйтергә мөмкин. Һәм ул киң ябалдашлы агач. Аның инде менә шушы бала кушу исеменнән килгәнгә күрә әйтергә мөмкин шәҗәрәгә бәйләп тә, чөнки безнең шәҗәрә агачын ясаганда менә шушы имәнне күзәлләп ясыйлар гадәттә. Имәннең тамыры да нык, тамырлары өлешләре дә, һәм инде аның киң ябалдаш булуы менә теге нәселнең таралып, тармакланып үсүенә бер ишарә рәвешендә була. Шуңа күрә имән белән инде маллар да яратып башлый дип әйтә алабыз. Без 70нче еллар урталарында безгә инде мәктәп укучыларыбыз ул чагында без инде капчык имән чикләвекләре ташыдык. Менә шундый инде ул малларга бергә анда күрәсең теге калориялар, витаминнар бик көчле булгандыр инде. Хәзер мин шулай дип уйлыйм. Ул чынлап та шулай булырга тиеш тә инде анда. Менә имәннең яфракларын карагач әле, аның теге файдалы якларыннан да беренчесе аның менә без бит инде гадәттә мушада чабынганда кайын себеркесен киң кулланадыр идек үскән вакытта. Хәзер имән себеркесе бик киң кулланышта. Бик менә халык шуны инде яратып, аның ниләре себеркеләрен җыя муша өчен. Шул ук вакытта менә аның яшьрәк яфраклары имәннең карлыган, кыяр тузлаганда кулланалар, менә карлыган яфраклары белән имән яфракларының яшь яфракларын куеп җибәрәләр. Ул күрәсен теге кетердәп торсын өчен дип аңлыйм инде мин аның кыярның тәмле булсын, бер үзенә күрә үзгә бер тәм кертсен өчен дип әйтәм. Менә шушындый файдалы үзенчәлекләре дә бар имәннең. Әле тормыш көнкүреш дигәннән менә әле күптән түгел генә шул бер 30-40 еллар дип әйтик инде, безнең өчен күптән түгел генә инде. Иң киң кулланышта булды менә шушы имән белән, имән агачына ясалган әйберләр. Беренчедән шул ат чаналарын табалар, табаны дисә дип әйтик инде, чана табаны аста дип әйтик инде. Шул әле бала чагаларның кыда шундый юктан эшлиләре нык чыдамлы булган күрә имәннеке. Анасын чалгыны хәтерлибез инде, чалгының арасына төшмәсен өчен шиләр тыгабыз. Ул шиләрдә имәннән була торган иде менә шуңа күрә. Аннан соң пишән чапканда һәммә безнең дә шул теге бик киң кырлы тырмалар йөртә торган идек. Ул аларның тешләре дә бөтенсе дә менә шушы чыдам имәннән ясалган буладыр иде. Менә шуңа күрә алар теге сынмасын өчен гадәттә бит иң нык тартыла торган тырмалар, иң көчле тырмалар һәм менә шулар бөтенсе дә имән ботакларыннан эшләнгән әйберләр. Безнең күренекле зур шәхесебез Гали Рәхимнең бер язмасында шушы имәннән яңа ут алу йоласы турында сүрәтләнә. Анда инде мондайрак күз алларга кирәктер. Bütün utlарны авылдагы, әйтик Казан артындагы авылларның берсендә bütün авылдагы утларны сүндереп бетерәләр дә. Менә шушындый бер теге нык таза имәннән
şi bilen менә шуннан ут чыгарган әлеңге борынгы бабайлар андый рәсемнәребезне тарих китапларында күргәнебез бар. Ничектер ут чыгару өлеше ясаганда шулай башка эшкә шулай итеп ут чыгара торган булганнар һәм аңа имән ботаклары өстәп, аны тагында күмерләндереп күбәйткәннәр утны һәм шушы утны инде бөтен авылга таратканнар. Бу инде кешеләрнең бер систарыны, авыл халкының бер систарыны дип кабул итәргә кирәк. Менә бу ушак яңа ушакны кабызып шушлай эшләве. Инде шушындый юк йоланы инде алар менә hayvanlara kalıştı, mal tuvarga kalıştı da itip işleyenler. Avılının bir tiresindeki bir yarımını alganlar da itek şol yarımga şulay botaklar salıp, şunda şol utunu köşirip, örşetip, utunu kabızıp, жаңадан тергізіп жіберіп енді шушыннан көмірлендіргеш, шушынның аша мал туарларını шығарғандар күтуге. Шушы күтуге мал туарларын шығару енді бұл нәрсе деген маллардың шистарынуы һәм үлеттен, үлет шерінен, шундай теге зәхмәт шерлерінен, мал зәхмәті шерлерінен арындыру деп саналған халық шундай шаныш білешеген, шундай бір арындыру йоласы болған. Йола дегеннен, аның тағын мына шундай йолалар да бар біздің республикабызда райондарының әйтек Şüprəli rayonların tiresinde, Şüprəli rayonunda менә шундый юлларны кулланалар, әйтик бер шундый юла 15 майларда анда Каталау дигән юла бар. Ул инде халык менә шул вакытта имәнлеккә килеп, имәннәр үскән җиргә килеп, шунда инде ağaçlarını kuşaklap, anda üzerine selametlikler tileu, şuluk vakitte şuşa ağaçlar, imenlikler aslında zirde diye tekinde, metelçikler atı üzünçe tenige sihat alırga tırışı, soflandırı, tenini tegi yakşırtı maksatından diye tekinde, şuşunday işlerini işlegenlerinden işektir, türlü işlegenlerdir, yaprakların aslında isnep de karaganlardır inanda, mene şuşunday yola yaşı bu indi kişinin organizmini yaşartı, üzün yaşartı, maksatından deyip anlara gerek. Elbette bizning avulning ulkan kişileri de, aksakalllarımız da, hem bugün gelimine bizning kişileri de eli xatirli bugün yaşları indi bir şamalap da bitirmeyeceğiz. Lakin bizning bir küp eyberler imenden işlenen idi. Kıyılar var avulda, mesela kıyı buraları imenden işlenedir idi. Anasının kıyının şilekleri uçanda timir şilekler bulmayan vakitte ağaçtan işlenen imen şilekler buladır. Su alatırgan, anı kenarlarda kurga bular mümkün. Anasının indi şuluk mene kıyar tızlavlar, kebiste tızlavlar bir modada idi. Elek zor mişkelerge, ul mişkeler elbette imenden işlenen idi. Ol mişkelerini ötmüşler. Şurada naklatlan yine suut kermi tırganlıkları bilen kuruyasın indi faydalarak da bulgandır. Nak buluğu bilen de mına olarda jola anlansın. Muşan irgeleri, muşağa beyliğinde bütün nese su bilen çünkü suğa bulgan yerde gadette eşerge mümkün eyberler başka türlü ağaçlar. Naklık yağından imen indi başka ağaçlarga birgesiz ağaç. Şuna göre onun keyin kullanışta mına şunday koydadım, koyda su, onday yerlerde bigerek de imenni kullanırga tırışkanlar bigerek de. Mümkün bulganda. Avul yeri bulgaç bitinden de ziyaratla anın köp mecirde koyda nişik. Lakin bar bütün yerde bir ortak kullanış bulgan, ol indi lehit taktaların imenden ezirlegenler. Ol vakitte, o zamanlarda imenden ezirlev, ol indi selamlarak da bulgan. Şu üzerine göre bir yolası da şunday bulgan. Indi imnevlerge gelsek, sınıp da bu bizim halk anı zor şanış bilen anda aytiginde 77 tamırın iske alıp 77 yapraklarını getirip 77 butağın deyip mena şunda türlü maksus sözlerin tapıp mena şunda üzerine zor şanış bilen tegiz devalagan başkalarını balasın anağın deyip aytiginde kişilerini mena şunda bir usul bulgan şulay şanu inanu imde oңайынан mena şunda. Şul işepten yana tuğan balanı birinci kıyındırgan vakitte mınçada kendi gabileri şuşunda itip öyle edip eytetirgan bulganlar imen kebek ınık bol, imen kebek tamirli nesilli bol, imen kebek tegi gayretli bol, king bol mına şunday deyip şunday indi izgi tilekler tileyelganlar şunday tilekler tileyenler kendi gabileri. İmen torunda etkende indi gadette gayretli, kişli, irler bilen çağıştırganlar imenni, buna bizim folklorda da ol, şiirlerde de, tabuşmaklar bilen qaraganda da, şuşa imen ir bilen çağıştırılgan, ir revuşunda. Şuna bizden şöyle edip onlarla kerekte.
Инде декоратив сәнгатебезгә килсә, шулай ук имәннең киң кулланышта булган, менә монда әйткәнемчә, менә берләнеп килә имән читләвеге, менә шушы имән читләвегенә әверелешкәч, аның инде төрле формада булалар алар, зурысы кичесе һәм төрле матурлары була. Менә аларны да инде безнең хатын-кызларыбызның бизәнү әйберләре итеп аларны кулланганнар. Аны алка урынына да, аннан соң шигә буена төшерә торган җирләрдә дә шушы теге имән читләвекләренең чиктер матур иттереп ясаганнар бизәнү әйберләре. Ул элек күрәсәң инде бик ул вакытта булмаганлыктандыр да инде бу хәзерге шикелле бөтен әйберләрдә, чөнки табигатьтән инде әйберләр бар, нык әйберләр, шыдам әйберләр. Менә шушы табигатьтән алырга тырышканнар безнең борынгы бабаларыбыз үзенең бизәнү әйберләрен һәм әлбәттә имәннән дә. Моның үрнәген без булгарның зәркәнчелегендә дә күрә алабыз менә буның үрнәкләрен. Мин үзем Күкмара кияүгә, Күкмара дигәндә без иң беренче рәттә киез итекне күз алдына китерәбез, данлыклы киез итек белән данлыклы Күкмара. Киез итекне инде гадәттә нәрсәләр белән ясыйлар? Аларның инде үзенең калыплары була. Киез итекләрен ясаган вакытта шушы калыплар да бөтенесе аңа нинди кагылышлы агач җайланмалар бар. Алар барысы да имән агачыннан ясалган була. Менә шушы имәнне кулланалар бөтенесендә, чөнки ул озакка чыдый, җилларга, гасырларга чыдый торган. Музейларда да biz аның үрнәкләрен күрә алабыз. Имән белән инде сыналмышларыбызда безнең бәйле сыналмышлар да бар. Мәсәлән, имән читләвекләре әйтик, аның имәннең читләвекләре бик күп булса, ул елны кыш салкын килә дигән ышаныч та бар. Әгәр дә шул ук вакытта имәндә шундый читләвекләр күп икән, ул елны уңыш мул була дигән ышанулар бар. Имәнне инде без менә бөтен нәрсәгә дә чыдам дип әйтә алабыз, ләкин менә 79 елның кышы безнең исебездә бик нык калды. Ул минем мәктәпне бетерә торган ел иде. Ул елны бик каты суык булды. Хәтта менә шушы имәннәрне дә, урманнарда имәннәрне дә салкын сукты дип әйтик инде. Бик күп агачлар шул вакытта кырып алдылар. Менә без әле ныклы имәннәрне дә бәреп җыга торган суыклар бар икән. Андый суыклар беркайчан да булмасын, агачларыбыз өчен суык булсын. Һәм имәннәребез нык булсын. Үзебез дә имәннәр кебек нык булырга язсын.